Үткән әниләр бәйрәме белән, дуслар. Үзешчән шагыйрә Гөлия Хәмидуллина сезнең белән. Дия сыман әни күкләрдән, тормыш җиле усал искән мәлдә, киңәшләрең җитми, әнием, күңел яраларын бәйләр мәлдә, синең куллар юк шул, әнкәем. Сығалғанда иңем ауырлыктан, сыйындырыр иңнәр юк инде. Саулыгымны сорап дога кылган, дога кылыр әни юк инде. Иңнәремә гел йомшак кагылып, сөя-сөя генә иңемнән, Аллаһының рәхмәтләре яуып, саклап иртә сине бәләдән, дия сыман әни күкләрдән.